Хайырлы ирте, илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири, безнең бүгенге чыгарылышты. Майның беренче атнасында республикада сизелерлек солкыннар, яңгырлар дәвам итә дип белдерде синоптиклар. Түбән Камада яшәүче Рәхилә Корбангалиева махсус хәрби операциядә катнашучыларга үзенчәлекле мендәрләр ясый. Казанда Балкыш Республика үзешчән башкаручы ветераннар фестиваленең 8-нчесе зур уңыш белән үтте. Язның 2 апрель айы да тәмамланды. Иртәгә майга керәбез. Бу атна дәвамында республикада сизелерлек салкыннар, яңгырлар дәвам итә дип белдерде синоптиклар. Бүген көндез һава температурасы 15 градус җылы, урыны белән яңгыр. Җил төньяк көнбатыштан секундына 13 метрга кадәр. Искәртеп узабыз, гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Татарстан буенча баш идарәсе урманнарда янгын куркынычы югары булу турында кисәтте. 2 майга кадәр республикада урыны белән урманнарда янгын куркынычы арта. Татарстанда уылдык чәчү операциясы дәвам итә. Республика сулыкларында сәнәгать балыкчылыгына тулысынча тыю кертелде. Балыкчылык кагыйдәләрен бозган өчен административ һәм җинаять җаваплылыгы каралган. Быел 4 ай эчендә законсыз балык тотуның 600 җайланмасы, 2 дистә законсыз биоресурс чыгару ачыкланган, 5 җинаять эше кузгатылган. Уылдык чәчү операциясы республика елгалары тирәсендә 5 июньгә кадәр дәвам итә. Татарстанда төзекләндерү объектлары өчен тавыш бирүдә 300 меңнән артык кеше катнашты. Бу эштә аеруча Әлмәт, Лениногорск, Нурлат, Питрәч районнарында һәм Чаллы шәһәрендә яшәүчеләр активлык күрсәткән. Тавыш бирү бүген 30 апрельдә тәмамлана. Үз тавышыңны республика дәүләт хезмәтләре порталына кереп яки республика хезмәтләре мобиль кушымтасыннан файдаланырга мөмкин. Быел Татарстаннан территорияларын төзекләндерү өчен Бөтен Россия тавыш бирүендә республиканың барлык 45 муниципаль берәмлегендәге 273 иҗтимагый киңлек катнаша. Бу исемлеккә шулай ук 1,500 ишек алды да кертелде. Махсус хәрби операция башланганнан бирле Татарстан халкы анда катнашучыларга төрле яклап ярдәм күрсәтә. Бу окоп, шәмнәр ясау, маскировка челтәрләре үрү, кыры ризыклар әзерләү кебек эшләрне үз иченә ала. Әлеге игелекле эш бүген дә дәвам итә. Әйтик, Түбән Кама районында яшәүче Рәхилә Корбангалиева хәрбиләр өчен мендәрләр ясый. Тегу машинасы текелдәве тынмый диярлек. Рәхилә Корбангалиева мендәр тышлыклары ясый, һәр берсенә күңел җылысы сала. Кул эшләрен кадерле кешеләр хәрбиләр өчен әзерли. Өйдә ясалган мендәрләр йомшак, чыдамлы була. Аякларын, тезләрен куярга, үзләренең коралларын куярга йомшак булсын өчен, бераз ял итеп алырга йомшак булсын өчен, менә шулай итеп шундый мендәрләр әзерләргә мин инде план корган идем, шуны эшләп барам даими. Оста кулы шәһәрдәшнең махсус белеме юк, барысына да үзлектән өйрәнгән. Иртә кич эштә булса, төннәрен тегә. Тукыма белән эшмәкәрләр булышалар. 16 яшьлек улы да үз өлешен кертә. Рашат мендәр тышлыкларына поролон кисәкләр тутыра. Аның әйтүенчә, махсус хәрби операциядә катнашучыларга кулдан килгәнчә ярдәм итү безнең төп бурыч. Менә бу мендәрләрне әнигә булышым ясарга, әнигә тигә. Бу юлы Корбангалиевлар гаиләсе 100 мендәр ясарга планлаштыралар. Алар төсләре, размерлары, формалары белән аерылып торалар. Кулланышта да бик уңайлы. Хәрбиләр туган як җылысын еракта да тыйсыннар дигән теләктә Рәхилә Корбангалиева. Шушы көннәрдә ул әзер мендәрләрне гуманитар ярдәм җыю пунктына илтәчәк. Альбина Вәлиева, Рафаль Ракыпов, Татарстан яңалыклары өчен Түбән Камадан. Шушы көннәрдә Казан дәүләт медицина университетында медицина уку йортлары студентлары арасында татар теле һәм медицина терминологиясы буенча ак халатлы фәрештәләр дип исемләнгән 8-нче республика олимпиадасы җиңүчеләрен бүләкләү тантанасы булып узды. Чарада Татарстан дәүләт советы рәисе урынбасары, телләр комиссиясе рәисе Марат Әхмәтов, мәгариф, мәдәният, фән һәм милли мәсьәләләр комитеты рәисе Айрат Зарипов, фән һәм техник өлкәсендә республика дәүләт премиясе лауреаты Рамил Гәрәев катнашты. Олимпиада кысаларында туган телне укытуның актуаль проблемалары буенча методик семинарда узды. Олимпиадада Казан дәүләт медицина университетының 200-дән артык студенты һәм урта һөнәри медицина уку йортлары вәкилләре катнашты. Идел буе физкультура спорт
университеты каршында, аның ректоры белән бергә килешү белән безнең иҗат аша дуслыкка дигән шундый зур проект бар. Менә мин 2 ел рәттән безнең Казан дәүләт медицина университеты, аларның иҗат коллективы безнең анда җиңүче булып чыкты. Үзләренең менә 1000 мәшәкатьле башка шу укыту процессы белән берлектә шушы телгә җылы мөнәсәбәт белән алып баруларына һәм республикабызның бик күп башка югары һәм урта уку йортлары өчен матур үрнәк. Теле, иле турында һәр кайсыбыз кулыннан килгәнчә кайгыртып яшәгәндә генә уртак бер нәтиҗәгә ирешергә була. Чыгарылышыбызны тел сагында сәхифәсе белән дәвам итәбез. Бүген ул тулаем мин татарча сөйләшәм акциясына багышлана. Казан керменіне таба халык агыла. Быел биредә мин татарча сөйләшәм акциясы уздырыла. Моңарча акция Бауман урамында соңгы 2 ел Камал театры янында уза иде. Инде менә 19 ел дәвамында әлеге чара бик татар шагыйре Габдулла Тукайның туган көнендә 26 апрель көнне халыкны бәйрәм мәйданына чыя. Тарихка күз салсак, мин татарча сөйләшәм акциясы кайчан һәм ни сәбәпле барлыкка килгән соң? Әлеге акция 2005-2006 елларда оештырыла башлады. Бу абсолют шундый гражданлык инициатива буларак, ул вакытларда үзебез хәрәкәте бар иде. Бу шундый 20-25 яшьлек яшьләр шәһәр татарча сөйләшмәвен аңлап, мәсәлән, кеше авыллардан килә, укырга килә бит инде монда югары уку йортлары. Ничектер татар теле кухняда кала, шәһәрдә яшьләр татарча сөйләшми сорауларына җаваплар эзләп, үзләре шундый проект инициировать итеп дип әйтик, башлап җибәргән кешеләр. Һәм мин татарча сөйләшәм акциясының аның инде төп оештыручы идеологы Илшат Сәитов. Быел мин татарча сөйләшәм акциясы берничә юнәлешне берләштерде. Квест уен, мәктәпләр арасында шәхес бәйгесе, интернет татарча сөйләшә акциясы, тяжело с татарским антипремиясе. Гадәттә антипремияга элмә такталарын 2 дәүләт телендә хата белән язган төрле оешмалар ия була. Бу елны без иске татар бистәсе оешмаларын тикшереп чыктык. Һәм инде менә әгәр дә интернетта карасак, алар иске татар бистәсе брендын куллана. Ләкин менә инде татар телен, дәүләт телен алар эшләрендә кулланмый. Шуңа күрә инде без бу елны антипремияны зур итеп печать итеп эшләдек һәм инде менә шул иске татар бистәсе оешмаларына бирергә булдык. Шунсы аяныч, иске татар бистәсе антипремияга 2нче тапкыр лаек булган. Мин татарча сөйләшәм акциясе кысаларында шактый мәктәп укучылары шәхес бәйгесендә катнашкан һәм берничә мәктәп җиңү яулаган. Әлеге бәйге белемне арттырырга, төрле шәхесләрнең иҗаты белән танышырга ярдәм итә. 14 апрельдән башлап 24 апрельгә кадәр интернет татарча сөйләшә чарасы узды. Катнашучылар социаль челтәрен татар телендә һәм татар хәрефләре кулланып кына алып барырга тиеш. Җиңүчеләрне әлеге чарада елган иттеләр. Фәрит кайда? Быел беренче тапкыр мин татарча сөйләшәм чарасы кысаларында таш аяк ярминкәсе уздырылды. Ел язмалардан күргәнчә, Казан ханлыгы заманнарында ук Башкалада таш аяк ярминкәсе эшләгән. Сату алу мәйданнары булакның уң як ярында, Кирмән калкулыгыннан көньяк таба урнашкан була. Он 9 ел эчендә мин татарча сөйләшәм акциясының тугрыклы катнашучылары һәм тамашачылары да бар. Әлеге акцияда мин 4нче ел катнашам. Институтта укыганда инде без группа төркемебез белән йөрибез. Әлеге чарага былтыр төркемебез белән барган идек. Быел шулай килдем. Чара бик ошый. Чыннан да, мин татарча сөйләшәм акциясы татар телен алга сөрү өчен салгы өлеш кертә. Биредә татар телендә башкарылган җырлар ишетеп була. Килгән тамашачы да үзара татар телендә аралаша. Оештыручылар ассызыклаганча, мин татарча сөйләшәм акциясы ел буе дәвам итә. Мәктәпләр, оешмалар белән эш алып барыла. Калды концерт, эшкә нәтиҗә ясау чарасы. 2нче елга 20нче мин татарча сөйләшәм акциясына әзерлек шулай ук инде башланды. Динә Нәҗметдинова, Фәрит Җәләли, Татарстан яңалыклары. Республикабызда елдан-ел төрле яңа бәйгеләр, фестивальләр үткәрелә. Шулар арасында күпләрнең күңеленә үтеп кергән Балкыш республика үсешчән башкаручы ветераннар фестивале аеруча игътибарга лаек. Быел әлеге чара 8нче тапкыр уза. Бу көннәрдә Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясында ветераннар фестиваленең беренче гала концерты булып узды. Иң матур чыгышларны Фәннур Хәсәнов та күреп кайтты.
Ветераннар арасында узучы Балкыш 8-нче республика үзешчән башкаручылар фестивале Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов, муниципаль хакимият, профильле министрлыклар һәм ведомстволар җитәкчеләре ярдәме белән үткәрелә. Оештыру комитетын Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин җитәкли. Гала концерт бәйрәме түрендә мәртәбәле кунаклар урын алды. Посмотрите в глаза друг друга, как они горят. Фестиваль быел 8-нче мәртәбә узды һәм ул Биек Җиңүнең 79 еллыгына багышланды. Балкыш фестивале 3 этапта оештырылды. Татарстанның һәр районын кылачлады. Бу хәрәкәткә меңләгән өлкән яшьтәге кеше кушылды. Мондый күркәм бәйрәм ул өлкәннәрнең менә яшәргә бер этәреше. Ул яшәү дәрте бирә, яшәү көче бирә аларга. Бу өлкәннәрнең үзләренең яшәү эшләрен арттыру, яшәүдән көчәйтү дигән сүз. Фестивальдә өлкәннәр 7 жанр буенча хор, ялгыз җырлау, вокаль, инструменталь ансамбль, фольклор, шигърият, сәнгатьле итеп сөйләү, бию осталыкларын сынады. Җиңүчеләр төрле дәрәҗәдәге дипломнар һәм кыйммәтле бүләкләр белән бүләкләнде. Безнең төркем Буамыңнар дип атала. Без оешканга 5 ел булды быел. Балкыш фестиваленә без 3-нче ел, 3-нче мәртәбә катнашабыз. Такое желание от души исполнить песню. Биек Җиңүнең 79 еллыгы якынлаша. Бик зур бәйрәм безнең илебез өчен. Тамашачылар күңеленә үтеп керерлек итеп җырлыйсы килә. Җыр биюгә оста өлкәннәрне берләштерүче Балкыш фестивале Татарстанның ветераннар иҗтимагый оешмасы тарафыннан уздырыла. Фәннур Хәсәнов, Фәрит Җәләли, Татарстан яңалыклары. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге яңалыклар чыгарылышы тәмам. Иртәгә 9 тулып 40 минутта очрашырбыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.